Алдагы котлау хатыбыз Новоспасск бистәсенә аша. Бүген үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылында туып үскән якташыбыз Байбекова Лилия Вильдановна каршылый. Аны матур юбилейлы туган көне белән ихластан тормыш иптәше Рәшит Фатихович, Хабаровск шәһәреннән улы Тимур, килене Эльвира, оныгы Руслан, кызы Розалия, кайнанасы Румия Исхаковна котлыйлар. Безнең якыныбыз Урта Терешка авыл мәктәбенең 11-нче сыйныфын тәмамлап, Сызрань шәһәренең медицина училищесына укырга керде. Үз һөнәре буенча 32 ел Новоспасск районы Андреевка авылында хезмәт итте. Ыгы-зыгы, мәшәкать эшендә үзе дә сизмичә гомеренең уртасы алтын юбилеена килеп җитте. Лилия, теләкләргә күчәр алдыннан иң әүвәл рәхмәтләремне белдерер идем. Рәхмәт мине ир итеп шын хатын була алганыңа. Мине бәхетле итеп, 2 баламны, күз нурыбызны бүләк иткәнеңә. Рәхмәт көннәремне якты, төннәремне тыныч үткәрергә мөмкинлек биргәнеңә. Рәхмәт җаным, гел янымда булып, парлы гомер итүнең ләззәтле тәмен татытканыңа. Күз нурым, җанымның ләззәте. Киләчәктә дә шулай озын-озак, бергәләп, матур гына гомер кичерик. Аңлыйсыңмы? Безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы. Әле шулай бик күп еллар бергә яшисезләр булса иде тагы. Аллаһы Тәгаләдән берне генә сорыйм. Саулыктан аермыйча, безгә тигез, парлы гомер бирсен иде. Һәм бу көнендә сине бик нык яратканымны исеңә төшерәсем килә. Бәхетле бул алтыным. Кадерлем син минем, бердән-берем. Шатлыгым син, тормыш терәгем. Алтыным син минем, көмешем син. Син бит минем, язмыш биргәнем. Яраткан әниебез, сөекле бикәебез. Рөхсәт ит безгә сине матур, алтын юбилеең белән котларга. Безгә бүләк иткән гомерең өчен рәхмәт җиткерәсебез килә. Без дип син көннәреңне яшисең, төннәреңне йокламыйсың. Алда без синең йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә тырышырбыз. Газиз әниебез, ягымлыбыз, назлы карашыңны күрер өчен, туа безнең өчен бар таңнар. Кая барсак саклап йөртә безне, чын ихластан синең дугалар. Наз гөлләре үсеп чыга синең җылы куллардан. Кабул ит син котлауларны безнең ихлас җаннардан. Синдәй әниләр сирәк ул, без бәхетле шуңа да. Насыйп итсен шулай яшәү якыныбыз алда да. Әти белән икәү бергә торыгыз тату гына. Булыгыз гел бергә сөелеп матур гына. Без сезгә шиксез рәхмәтле бар эшләрегез өчен. Бирсен Ходай алгы көндә сезгә яшәүнең көчен. Кадерле киленем, кызым дип эндәшим сиңа. Бүген гомереңнең уртасында килгән алтын юбилееңне билгелисең. Ихластан сине котлап, гаиләңә тынычлык һәм бәрәкәт телим. Улымны бәхетле итеп яшәтүеңә, оныкларымны кадерләп үстерүеңә, безне үз итеп якын күрүең өчен рәхмәт сиңа. Киленемә 50 тулды, бүген алтын туган көн. Улым өчен олы бәхет бу дөньяга туган көн. Котлы булсын Лилиябез, синең юбилей көнең. Исәнлектә, тынычлыкта үтсен алда бар төнең. Хөрмәтле Лилия Вильдановна, тормыш иптәшегез, бала-оныкларыгыз һәм кайнанагыз юллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм махсус сезгә дип җыр юллыйбыз. Sen sağ yere değilsen, uyum
ol şeşlerini. Min dilim senin her vakit yılmayıp yaşayan yana. Tuğan günün bilen eni kadirlen birden beri. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Böyle giderge dip suzan matur şeşek beyleme. Men yaradan seni eni kutlu bulsun beyreme. Tuğan günün bilen eni kadirlen birden beri. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Tuğan günün bilen eni kadirlen birden beri. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Uzun bulsun ömrü. Şirottагы кутлау хатыбыз шулай ук Байбекова Лилия Вильдановнага юллана. Аны алтын юбилейи белән әтисе Вильдан Юсупович, әнисе Флора Шикуровна, абыйсы Вил, тормыш иптәше Зөлфия, кызлары Юлия, тормыш иптәше Андрей, оныклары Даниил һәм Артем. Кайынынысы Илдар, тормыш иптәше Лена, балалары Алися һәм Рома. Ульяновск шәһәреннән Альбина гаиләсе белән. Апалары Гөлфия, Халидә гаиләләре белән котлыйлар. Шулай ук бу теләкләргә Кырымнан Әлфия апасы гаиләсе белән, Үзбекистаннан Фәвзия апасы гаиләсе белән, Казаннан Фәрид абыйсы, Новоспасск бистәсеннән Сания апасы гаиләсе белән, Яңа Терешкадан барча туганнары да кушыла. Үз балаңа 50 яшь тулганда, ирексездән артка борылып, гомер елларыңны барлыйсың. Аларны барлап, әкренләп, картайылган икәнлекне аңлыйсың. Газиз кызыбызның бүген алтын юбилее. Кадерле балабыз, күз нурыбыз, син безнең бар теләкләребезне аклап, йөзебезгә кызыллык китермичә бик матур гомер итәсең. Гаиләң ныклы, балаларың тәртипле, эшеңдә сине хөрмәт итәләр. Без әтиәниеңә бу шатлыкны күрү үзе бер бәхет. Рәхмәт, кадерлебез, ата-ана хакын хаклап, безне онытмыйча, гел ярдәм итеп яшәвеңә. Алда әле юбилейлар бик күп көтсен. Розалияны да укытып бетереп, башлы күзле итәргә насыйп булсын. Күзләреңгә шулай бәхет чаткылары сибеп, матур иттереп, елмаеп янсын. Кызым, балам, Лилия, тормышта син үз урыныңны белеп, ныклы адым белән атлыйсың. Барчабызны каршы искән җилдән көчең килгән кадәр саклыйсың. Күпме генә бәхет теләсәк тә, бик аз булыр кебек тоела. Нинди генә изгелекләр эшләмәдең кешеләргә гомер буена. Шуңа сине бар да яраталар, дус-ишләрең йөри кергәләп. Һәр шак синең кырган табыннарың, туганнарың йөри килгәләп. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән яшә балам, яшә бергәләп. Кадерле, яраткан сеңелебез, апабыз. Юбилейлар алар күп төрле була. Тик алтыны аның аеруча үзенчәлекле. Син үзеңдә алтындай матур кеше. Шуңадыр, күңелеңә күрә көнен дә бирә Аллаһы Тәгалә. Тормышыңа, үзеңә, балаларыңа сыкланабыз. Һәм шундый туганыбыз белән без шиксез горурланабыз. Туганыбыз алтын безнең. Без яратабыз үзен. Һәр вакытта үлчәп кенә сөйли ул ни бар сүзен. Телибез ихлас күңелдән бары шатлыклар аңа. Бирсен Ходай тик бәхетләр, олы бәхетләр сиңа. Кадерле Лилия Вильдановна, Яңа Терешка, Хабаровск, Новоспасск, Сызрань, Крым, Үзбекистан, Урта Терешка һәм Поповка бистәләреннән барча туганнарыгызның теләкләрен дәвам итеп, Салават Фәтхетдинов башкаруындагы бик матур җыр яңгырый. Бәхетле булыгыз.
Alga, hızlısız kan yolumuz kırış. Yazdan ceyler, közüler, kışlar, mizgiller kebekkine. Uzalarda giderler şul, yeri berbersine. Elegine kırgenine, şov şeşekli yazlarlar. Şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Elegine kırgenine, şov şeşekli yazlarlar. Şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Eğlendiler almağa. Ölgürdüler almalarım, kuyula salkın jiriga. Tutup kalasılar kile, irterek diye diye. Elegine kırgenine, şov şeşekli yazlarga. Şu şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Elegine kırgenine, şov şeşekli yazlarga. Şu şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Eşken olmalarga, gübelekte kar yava. Eygınırım nişleven bu, aşıgasın kaylarga. Elegine gürgenine, şov şeşekli yazlarga. Şu şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Elegine kırganidim, şov şeşekli yazlarga. Şu şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Şu şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Eğlendiler almağa.